Шейринаның бәйрәме без инде бүген үткәрәбез дип сөйләштек. Үзебезнең президентыбыз Владимир Владимирович Путин, үзебезнең Татарстаныбызның президенты Рустам Нургалиевич Миңнеханов бөтен шушы хезмәткәрләребезне, мәдәният һәм сәнгать хезмәткәрләрен барысында олылап, зур иттереп тәбриклиләр. Шушы зур бәйрәм белән, чынлап та ул зур бәйрәм, без инде чын күңелдән барлык үзебезнең хезмәткәрләребезне, мәдәният, сәнгать өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләребезне, үзебезнең укытучыларыбызны, педагогларыбызны, шулай ук инде авылларыбызда, шушы мәдәният үзәкләрендә эшләүче, клубларда эшләүче мөдирләрне барысында чын күңелдән тәбрик итәбез. Шундый матур бәйрәм белән. Укытучысы күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен һәм балаларга эстетик тәрбия бирүгә зур өлеш керткәне өчен Амирова Рәйсә Әскәт кызы бүләкләнә. Безнең Рәйсә ханымны